Поздний обед. Вот. Квас, алма пирога, колбаса, кара ипи, помидор. Мөнир абый, нәрсә, чәй дә алдыгыз, что ли? Чәй. Юк, миңа син син үзең нәрсә эчәсең соң? Квас эчтем инде. Син нәрсә эчәсең? Чәй. Мин дә чәй эчәм кайнарын. Минем үземнең үземнең стаканга салыгыз. Машалла, менә табигать кочагында җәйнең соңгы көннәре инде почти килә, соңгы ае каллагы. Июль азагы. Менә кыр, нинди матур. Менә бу нинди чәчкәдер? Нәрсә чәчкәннәрдер? Бу рапсмы, бу нәрсә, кем белә? Донник түгел бу точно. Донник. Юк, донник түгел бу. Давай пирожкилап чәй эчик тә. Безнең сәфәр әле ерак. Сәфәрне дальше. Чәчкәләр. Мин пычак белән алып бер ни чәчкәләрне. Юк, торсын, торсын. Менә, менә Мөнир абый нинди. Нинди чәчкә бу? Бархотка. Бархоткалар белән чәйләр ясаган, машалла. Бу шифа, шифа була. Сарыкларыбыз менә ята. Без сәфәрдә.